Хәзрәт эшләгән янда миңа хәтле. Мин аның белән Казанда очраштым. Ул килгәч әйтте: "Улым, син Казанга барасың икән, анда Мәккә кафирләре" диде. Ачыктан ачык әйтте. Мен әйтәм, ник болай әйтте икән бу? Казаклардан аерыла күрмә диде. Казаклардан аерылмасан, тамагың тук булыр диде. Татарларга калса диде, ашта булырсың, тормышыңнан начар булыр диде. Мин хайран булдым. Барганнан күн күрдем, әлхәмдүлилләh, аны күрдек, үттек. Мәчеткә пахмилдан киләләр иде. Алар белән бик каты көрәшергә туры килде. Бүген көндә, әлхәмдүлилләh, зур мәчет Сибирьдә салынды. 95 елда ачылды. Мәчеттә курслар үтәлә, Коръән хафиз курслары бар. 25 карый чыгардык уже. Но сөенечкә каршы безнең татар дигән милләт җыклый.